26 апрельдан 29-на қадар Татарстан Республикасы Мәдәниет министрлыгы Бүтін дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты һәм Татарстан Республикасы мәдәниет өлкәсендә инновацияләр кертү һәм гореф-гадәтләрне саклау ресурс үзәге белән бәйле берлектә Россия Федерациясе төбәкләрендә якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче режиссерлар һәм Сабантуй бәйрәмен оештыручылар өчен семинар практикум узды. Тыңлаучылар алдында Татарстан Республикасының югары уку йортлары галимнәре, Көрәш Федерациясе вәкилләре лекция, мастер-класслар белән чыгыш ясады. Укулар офлайн һәм онлайн форматта үткәрелде. Курсны узу турында дәлилләп, аларга сертификатлар тапшырабыз. Алар безнең елдан-ел без Сабантуй курсларының эчтәлеген тулыландырабыз, киңәйтәбез. Ел сайын укыган укучыларга кызык булсын өчен кабатланмас яңалыклар өстәргә телибез. Без ул яңалыкларны һәрвакыт кертә барабыз. Программа кысаларында Сабантуй бәйрәменең традициялар белән таныштыру һәм чараны тугры һәм ихлас татар мөхитендә оештыру максаты белән Татарстан Республикасы муниципаль районнарына барып, тәҗрибә уртаклашуда каралган иде. Бер-берең белән аралашып, дуслашып, туганнашып, ул безгә бик зур милләт хәзинәсенә бер элемент инде. Матур иттереп шуны уку организовать итүчеләргә инде зур рәхмәт, чөнки син монда шул атмосферага керәсең, һәр яктан, бөтен яктан да сиңа белем килә. Үз күзләрем белән күреп, әлбәттә шушы белгән, бөтен туплаган белемебезне Алла берсә кулланырга мөмкинчелекләр туа инде. Шулай ук бәйрәм режиссурасы, балалар мәйданчыклары һәм татар халык уеннарын оештыру, бәйрәмнең йола комплексы бизәлеше һәм музыкаль компоненты буенча лекциялар тыңлады катнашучылар. Анда алган тәҗрибәбез, анда күргән менә күргәзмәләр, андагы чыгышларны, анда язучыларның, балаларның, аннан кала Казан шәһәрендә булды. Менә кичә генә булып кайттык без Апас районында. Андагы матурлык шаккаткыч беренчеләрдән булып Сабантуй күренеше күреп кайттык. Бу зур сөйүн ичинде безгә аңнагыз. Менә бу 4-5 көн ичендә без күп алдык, нәрсә кирәкләрне безгә. Без киңәнеп, рәхмәтләр укып, Казаннан, Татарстаннан кайтабыз. Беренче килүм шундый мин бәхетле кеше хәзер. Казан дәүләт җыр һәм бию ансамбленнән татар халык биюләре, тамбур чигү техникасы һәм татар халкының милли ризыкларын әзерләү буенча мастер-классларда бик теләп катнашты төрле төбәкләрдән килгән милләттәшләребез. Безгә кирәкле мәгълүматларны, безгә кирәкле бөтен сценарийларны, китаплар белән безне бүләкләделәр, бирделәр материал инде, методический материал дибез бит инде. Һәм инде менә хәтле рәхмәтемне әйтәсем килә Апас районына. Без андый сабакны бер кайда да күргәнебез юк. Чара Татарстан Республикасының 2 дәүләт телендә үтте. Курслар тәмамлангач катнашучыларга тиешле үрнәктәге сертификатлар бирелде. Гореф-гадәтләрне, телне саклауда зур өлеш кертүче милләттәшләребез алган тәҗрибәләрен үз төбәкләрендә тулысынча җәелдереп җибәрүләрендә шигебез юк. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.